Астында туган бер халык аллары. Алып торсын һәр көн дусларның яннары. Ул бирик ярдәм бетергәнгә кемгәдер җылы сүзен. Безнең югалмас, янмас язмыш сынаса түзем. Ул бирик ярдәм бетергәнгә кемгәдер җылы сүзен. Безнең югалмас, янмас язмыш сынаса түзем. Өмердә гөрләп торсын шатлык җырына. Бергә барыйк, бергә барган бәхет юлыннан. Ул бирик ярдәм бетергәнгә кемгәдер җылы сүзен. Безнең юламас, янмас язмыш сынаса түзем. Туганлык җепләрен үрик, өзелмәслек нык кына. Дөрләп тик уртак учагын мәхәббәтнең утыннан. Ул бирик ярдәм көткәнгә кемгәдер җылы сүзен. Безнең югалмас, янмас язмыш сынаса түзем. Ул бирик ярдәм көткәнгә кемгәдер җылы сүзен. Безнең югалмас, янмас язмыш сынаса түзем. Безнең югалмас, янмас язмыш сынаса түзем. Язмыш сынаса түзем. Әссәламү алейкум. Исәнмесез, кадерле туганнар. Һаумы, кадерле якташларым. Здравствуйте, дорогие земляки. Тагын бер тапкыр Уфа безнең кадерле, якын, таләпчән тамашачыларыбыз һәм яңа программабыз. Әй, еллар шулай ничектер үтә дә үтә. Үтә дә үтә шулай да алар ничектер эзсез генә үтми. Хәтер сандыгында ниндидер тормыш китабында дип әйтим икән, ниндидер эзләр уелып кала. Гомер китабы дип тә атыйлар шикелле аны. Менә уйлап карасаң, шушы гомер китабын ачып карасаң, үткәннәргә әйләнеп кайтсаң, анда төрлесе бар. Шатлыгы бар, сагышы бар, бәхете бар, төрлесе бар. Менә Кайвакыт ачып карасаң, күңелләр күтәрелә, ниндидер матур мизгелләр, очрашулар, хатирәләр яшәргә дәрт өстәлә. Бүген менә мин сезне шушы гомер китабына сәяхәт кылырга чакырам. Шуның битләрен бергә-бергә ачып, бәхетле, матур мизгелләрне хәтергә төшерсәк иде. Ә бит уйлап карасаң, залда утырган күпләр белән бергәләп яздык без бу китапны. Шуңа күрә дә кемдер бәлки үзен күрер шушы китапта, кемдер Кемдер яшьлегенә әйләнеп кайтыр, кемдер хәтта бала чагына әйләнеп кайтыр. Ничек кенә булмасын, без башлыйбыз. Хәерле сәгатьтә булсын. Сәлам, Уфа! Сәлам, туганнар!